Салатулла, саламулла, аля Таха Расулилля. Салатулла, саламулла, аля Ясин Хабибилля. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтү, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил газим. Аллаһумма салли ва саллим галя набиина Мухаммад. Без сезгә бүген июль аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз, алдагы берничә минутта. Абу Ханифә мәчетендә кызлар өчен курслар үтте. Буа мәдрәсәсендә курслар тәмамлану. Корбан ашлары Әлки авылыннан башланып китте. Бикмураз авылында дәвам итте. Абу Ханифә мәчетендә ирләр өчен корбан ашы үткәрелде. Аля Таха Расулилля, салатулла. 5 июль Абу Ханифә мәчетендә мәктәп яшендәге балалар өчен Иманлы кыз дип исемләнгән җәйге сәламәтләндерү чарасы оештырылды. Ул 5-сеннән алып 11 июльгә кадәр дәвам итте. Иртәнге сәгать 8:30-дан көндезге 1:30-га кадәр кызлар ял итү белән беррәттән дини гыйлем алдылар. Көндә төрле темага вәгазь тыңладылар. Пәйгамбәрләрнең тарихы белән таныштылар. Дини белем дәрәҗәсенә карап, төркемнәргә бүленеп, кайсы хәреф өйрәнде, кайсы аларны тоташтырып укыды. Коръәнне укучылар һәм күңелдән тапшыручылар да булды. Ислам дине кануннары буенча аруланырга да өйрәнделәр. Тәһарәт, госелне үзләштерделәр. Атна ахырында узган темалар буенча викторина оештырылды. Һәр балага сорау бирелде, бүләк белән шатландырылды. Шулай ук иң тырыш шәкертләр дә үз төркем мөгаллимәсе белән билгеләнде. Татлы күчтәнәчен алды. 2 мәртәбә кайнар ризык белән туклану булды. Иртән чәй белән камыр ризыгы булса, өйләдә аш яки берәр второй әзерләнде. Помидор, кыяр туралып куелды, алларыннан конфет, печенье өзелмәде. Көндә фрукты бирелде. Балаларга ашату бик ошады. Саубуллашу моментлары килеп җиткәч, алдагы тормышка бераз үгет нәсихәт биреп, сынаулы гомеребез намазсыз үтмәсен дип, иманлы кызларга намазлыклар бүләк ителде. Аля Таха Расулилля, салатулла. 16 июль көнне мәдрәсәбездә мөхтәсибәт белән берлектә оештырылган балалар өчен Коръән ятлау чарасын тәмамлау тантанасы булып узды. Тантананы мәдрәсә мөгаллиме Габдрәүф хәзрәт Хисматуллин ачып җибәрде. Чарада район имам мөхтәсибе, мәдрәсә директоры Илмир хәзрәт Хасанов, аның урынбасары Мөслим хәзрәт Кәримов, мәдрәсә мөгаллимәләре, балаларның ата-аналары катнашты. Нәтиҗә ясавыбыз уңышлы булып инде, хәерле булсын. Сезнең инде һәрбер сүзне Аллаһ Тәгаләнең сүзе белән, исеме белән башлыйбыз. Бүген дә инде Коръән укып башларбыз. Безнең инде кызлар, егетләр янында Коръән укымыйлар, алар ояла торгандыр. Шуның өчен хәзрәт үзе укып. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алламахул баян, аш-шамсу вал камару бихусбан. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان أصحابه أجمعين. يا رب أشبو أكلغان آيات كريملәребезне, укуда булган хата кимчелекләребезне киң рәхмәте белән гафу итеп, укыганнарыбызны кабуллардан кыл, я Раббым. Мөхәммәд ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Сумма әмма бәгъд, барча мактаулар Аллаһ субханаху ва тәгаләгә булса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Хөрмәтле хәзрәтләр, шәкертләр, укытучылар, остазлар, тәрбиячеләр, Аллаһ субханаху ва тәгалә менә шушы насыйп итте йомгаклау көне инде бүген, әлхәмдүлилләһ, инде сез шушы ике атна эчендә файдалы гыйлемнәр, файдалы әйберләр, әхлаки тәрбия алдыгыз иншаллаһ. Аллаһ да разый булсын иншаллаһ үзләреннән. Ошбу дин юлында дәвамлы булырга насыйп итсен, иншалла. Киләчәктә дә мәдрәсәләргә барып, мәчетләребезгә барып, иншалла, шушы юлда дәвамлы булып, намазлар укып, ошбу гыйбадәтләрне, алынган гыйлемнәрне онытмаска Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, иншалла. Аллаһ Тәгалә шушы курсларда алган гыйлемнәрне файдаланып, Коръәннәр ятладыгыз, дәресләр укыдыгыз. Шушы өйрәнгән белемнәрне тормышыгызда кулланырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Монда өйрәнгәннәрне бер дә онытмагыз. Өйрәнгән белән туктамагыз. Монда Коръән ятладыгыз икән, бер сүрә, ике сүрә ятладыгыз икән, әле җәй озын, укулар башланганча, мәктәпләр башланганча бу ятлауларыгызны туктатмагыз, дәвам итегез. Мәдрәсәдә 30-га якын кыз бала 15 көнлек дини курсларда укып, белемнәрен арттырдылар. Алар Буа, Казан, Ульян өлкәсе, Әлмәт, Мәскәү, Баулы, Биектау һәм башка төбәкләрдән дә килгәннәр иде. Шәкертләр 2 атна дәвамында Коръәни Кәримне укырга өйрәнделәр, төрле спорт ярышларында көч сынаштылар. Кичке якта Зөлфия ханым Зайнуллина балаларга туңдырма ясау буенча мастер-класс та күрсәтте. Тантана ахырында мәдрәсәнең уку-укыту бүлеге буенча урынбасары Радия ханым Хасанова шәкертләргә бүләкләр, мактау кәгазьләре тапшырды. Менә 12 көнлек курсларыбыз күз ачып йомганчы узды да китте. Бу без 12 көнне безнең коллектив без бик тырыштык сезгә файдалы иттереп үткәрергә. Һәр минутыбыз, иртә белән килгәч, һәр минутыбыз, һәр сәгатебез саналган иде. Шушы сезнең менә шушы 12 көнне сезнең өчен файдалы белем бирергә, сезнең өчен файдалы иттереп үткәрергә тырыштык. Һәм без ышанабыз инде, без теләгебезгә ирештек дип. Ошадымы сезгә бу курслар? Ошады, әйе. Сезнең отзывларыгыз буенча да инде, әйтүегез буенча да без инде 100% булмаса да, күпмедер без тырышканыбызның нәтиҗәсе сездә чагылыр дип ышанабыз. Һәм шушы сезгә менә шушы 12 көнне файдалы иттереп үткәрер өчен бөтен көчләрен куйган безнең коллективка мин сезнең исемнән иксез-чиксез рәхмәтләремне белдерәсем килә. Иң беренче мин сезнең исемнән Зөлфия ханымга рәхмәтемне белдерәсем килә. Ул сезне бер 3 айдан бирле җыйды. 3 ай буе, 3 ай буе җыйды. Телефоннан сезнең белән сөйләшеп, әниләрегез белән сөйләшеп, кем килә, кем килми, кем анда соңыннан килә, кемгә тегесе, кемгә бусы, 3 айдан бирле сезне җыйды. Аннан соң сезгә килгәч, сезне килгәч, бик күп дәресләр уздырды сезнең белән. Сезнең белән һәм шушы Зөлфия апагызга иң беренче минем бик зур рәхмәтләрем. Бик мастер-класслар уздырды сезнең белән. Килеп кич белән. Ошадымы сезгә? Әйе, шуңа күрә Зөлфия апагызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Аннан соң безнең мөгаллимәләребез Факия апагыз сезгә бик матур язулар өйрәтте. Хәреф танырга өйрәтте, кемнәр килмәгән Факия апагызга. Да бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Мөслим апагыз, субханалла, Мөслим апагыз яшь кенә булса да, шундый тырыш, шундый уңган сезгә Коръән серләрен, Коръән ятлау дәресләрен бирде. 12 көн буе 24 сәгать сезнең белән булган тәрбияче апаларыгыз, Айзилә апагыз, Мөслим апагыз. Менә аларга инде иксез-чиксез рәхмәтләребез. Ул бик каты авыр хезмәт. 12 көн буе бер дә чыкмыйча, тагы да зур белемнәр алып, настоящий мусульман булуыбыз. Аллаһ рәхмәте яусын. Әти-әни буларак та инде һәм менә шул оешмада эшләгән кеше буларак та инде бик зур рәхмәт, дәвамлы булсын иде инде менә. Әйе, файдалы булсын сезгә дә. Инде менә шундый элек булган хаталар булса, Аллаһ Тәгалә кабатлауларны инде кабатлаудан үзе сакласын. Киләнгән сүзләребез, Раббым, инде бигрәк тә инде менә шунда укыган кызларыбызның, Раббым, алган гыйлемнәре, Раббым, дәвамлы булып, файдалы булып, дөнья ва ахирәттә үзләренә файда китерә торган гыйлемнәр булуларын Раббым үзең насыйп итсен. على طه رسول الله صلاة الله. 20 нче июль көнне районыбызның Әлки авылы мәчетендә Корбан ашы үткәрелде. Район мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов әлкиләрне олуг Корбан бәйрәме белән котлады. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Аллаһ сүбхәнәһү вә тәгалә шушы Корбан гаетләребезне, бәйрәмнәребезне мөбарәк кылса иде. Чалынган корбаннарыбызны, чалыначак корбаннарны Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын, иншалла. Монда инде бик матур йола белән, гадәт белән килеп бара, әлхәмдүлилләһ инде. Һәрбер Рамазан монда ифтар, һәрбер корбан монда корбан ашы уздырыла. Әлхәмдүлилләһ. Кабуллардан булсын, иншалла. Дәвамлы булсын, туктамаска. Әлеге инде Рөстәм абый тырышып йөрде инде ул. Ярты ел кала Рамазанга ул шалтыратып уже билгеләп куя. Ярты ел. Әле мәтәм кая Рамазан турында уйлаган да юк. Син язып куй әле ди. Монда не уза иде, ифтар монда уза иде, корбан мәктәптә уза иде, корбан ашлары. Әлхәмдүлилләһ, менә Раил абый, Алла разый булсын, рәхмәт инде һәрбер мәҗлескә инде аның бер какой-нибудь бер событие тут утыра ул, кемгә 90, кемгә нәрсә, Бөтен ниләргә инде катнашып, нитеп, шушы событиене китертеп, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын, иншаллаһ. Өйлә намазына хәтле халыкны авылда туып үскән Илсур хәзрәт Нуруллин вәгазьләде. Рахманир-рахим, Әлхәмдүлилләһ, вәссалату вәссәламү галә Расүлилләһ. Галәмнәрнең хуҗасы, шушы галәмне тәрбия кылучы, галәмдә, күкләрдә, җирләрдә барча мәхлукатларны яратып, шуларны ризыкландырып та торучы, Көннәрне, төннәрне алмаштырып, ел фасылларны да китергүче Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә барча мактау, барча хәмде-сәнәләребез дә булса иде. Раббым, шушы мөбарәк көннәрдә чалган корбаннарыбызны, биргән садакаларыбызны, кылган изгелекләребезне кабул гамәлләрдән кылып, Кыямәттә дә шушы эшләребезнең, шушы гамәлләребезнең әҗер-савапларын һәрбарчаларыбызга күрергә насыйп әйләсә иде. Эшләп калырга безгә шанслар бирде Аллаһы Тәгалә. Менә шушыларны файдаланып, ничек кенә булса да тырышып кала алсак, Алла теләсә, без инде олуг бер бәхеткә, сәгадәткә ирешүчеләр арасында булабыз. Кыямәттә Аллаһы Тәгалә безне хурлыкка калдырмаячак. Аллаһы Тәгалә безне Бик начар кешеләр белән кубармаячак кыямәт көнендә. Изге бәндәләр белән Раббым кубарырга Аллаһы Тәгалә һәрбарчаларыбызга насыйп итсен. Менә шушы ишетеп алган, сөйләнгән сүзләр белән шушы эшләрне эшләп калырга һәрбарчаларыбызга насыйп итсен Аллаһы Тәгалә. Авылның төп иганәчесе Раил әфәнде Зиятдинов мул табын артында ярдәм итүчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Аның зур бәйрәме көнне менә бүген рәхмәт оештыручыларга, монда эшләүчеләргә, менә безнең хәзрәтләребезгә икесенә дә, Эмиль хәзрәткә дә, үзебезнең якташыбыз, авылдашыбызга да, Илсурга. Менә шулай итеп, менә безгә калса, миңа калса үземә лично, болай авылга кайтып, безнең авылда шушы шушы халәттә бергә җыелып утыру үзе бер шатлык инде бу. Һәммәбезгә дә. Менә аның матур вәгазьләрен тыңлап, намазлар укып төштек әле скейтарда менеп. Менә ул мәчет, менә уйлап утырам әле мин, без шушы җирдә беренче класска укырга кергән вакытлар искә төште. Барыбыз да монда утырган җегетләр, кызлар, шушы мәктәп, шушы җирлектә укып үскән, яшәгән кешеләр бит. Менә шуларны уйлап утырсаң, чынлап та 30 ел гомер узган, әз гомер түгел. Мәчет ачылганга. Ул вакытларда мәчетләр бетте бит инде, аның кискәннәр мараналар безнең авылда юк инде ул. Без укыганда шул мәктәптә укыдык без, бывший мәчеттә дип әйтик инде. Шуның өчен бик зур рәхмәтле мин үзем. Әле ярый менә шундый оештыручы җегетләр бар. Менә безнең Әлфит, Аллага шөкер, Илдар, Айрат, Айдар, менә шундый кызларыбыз бар. Менә җыл саен без моны оештырыйк. Моны оештырырга зур әйбер кирәкми. Ел саен шулай оештырып, бергәләп җыелып, аралашып, бергә яшик. Матур яшик. Исән булыйк. Авыл имамы Әлфит хәзрәт Фаттахов кунакларга рәхмәтләрен белдерде. Мәчетнең спонсорларына мәхәллә исеменнән бүләкләр тапшырды. Аллаһ рәхмәт яусын, безнең тагы урын бар. Килсәләр, утлап торабыз, әйберләребез бар. Аллаһга шөкер, Аллаһның рәхмәте яусын. Барыгызга да бүген инде зур бәйрәм, барыгызны да бәйрәм белән Корбан гаете, беренчедән, икенчедән инде безнең менә шушы мәчетебезнең ачылганына 30 ел, 30 ел дип әйткәләп йөрделәр, ул әйткән кешеләр бездә кайтмадылар, ахыр инде нәрсәдер. Яшүем дә сулмадымы, аерым берсен дә яшмәдем, гаеп итмәсеннәр. Кунак белән парсабрыны дип әйтәләр, алар барыбыз да бер тигез, бөтенебез кунак, Аллага шөкер, Аллаһның рәхмәте яусын барыгызга да. Килгәнсез, яшелгән кунаклар, кайткан кунаклар, монда инде матур иттереп, Илсурның вәгазен тыңладык. Без вәгазьдән өзелмик, вәгазь һәрвакыт безнең алдан вәгазь барсын, Коръән барсын, шул вакытта без Алла теләсә бер вакытта да юлыбыздан адашмабыз. Көннәребез шулай иминдә булса, шәт иншалла, дөньяларыбыз тыныч та булыр, барсы да әйбәт тә булыр, табыннарыбыз шулай булыр Алла теләсә. Барсы өчен дә без зур рәхмәтле Аллаһы Тәгалә Раббыбызга, ул безгә мондый мөмкинчелекләрне биреп, күрсәтеп, һәркем акылы булган кеше нәтиҗә ясап торырга тиеш. Без үзебез нинди хәлдә, ничек яшибез, ул безнең үзебезнең тотышыбызга, тәртибебезгә, шушы юлда йөрүебезгә карап бирелгән бу нигъмәтләр. Илмир хәзрәт чараны Коръән укып тәмамлады. Ар-Рахман ар-Рахим, Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка nasta'ин. اللهم بلغ ثواب هذه القراءة المعظمة إلى روح سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وإلى أرواح جميع الأتقياء والصلحاء والشهداء والزهداء وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya alemlerinin hocası bulgan Allah Rabbim, şuşu izgi urunlarda, şuşu mübarek günlerinde, şuşu saatte okulgan mübarek Kur'an ayetlerin öz fazlı ve rahmetinle kabul kıl Rabbim Allah. Okularımızda bulgan hata ve kimçiliklerini özünden kin rahimçinle gafu kıl Rabbim Allah. Авыл имамы Әлфит хәзрәт Фаттахов кунакларга рәхмәтләрен белдерде. Мәчетнең спонсорларына мәхәллә исеменнән бүләкләр тапшырды. Ya Rabbel Alemin, ya alemlerinin hocası bulgan Allah Rabbim, her barşalarımızga hayırlı, bereketli gamerler berip Rabbim. Dualarımız beraberinde günahlarımızı gafu kılıp, kabul bulgan gamel ibadetler kılıp, hayırlı kilesi gamerlerimizde hayırlı günler, hayırlı yıllar nasip eylep, özünün razı bulganına gamel ibadetler kılıp yaşalarımızı her barşalarımızga nasip kıl. Rabbim Allah, tevfiksizlarga hayırlı tevfik bir. Adaşıp yürüyüşü bendelerine hayırlı tevfikler hidayetke kündür. Kalplerini aç Rabbim. Her kaysımızga da nasip kıl. Rabbim dualarımızı kabul kıl. Sen dualarını kabul kılguşısın. Rabbim Allah, köngüllerimizi Rabbim tezik kıl. Sen köngüllerini tezik kılışısın. Ya mukallibel kulub, thabbit kulubena ala dinik. Ya mukallibel kulub, thabbit kulubena ala taatik. Rabbim şu dualarını kabul dualardan kılıp, Rabbim evvelen ve ahirin hayırlı kılıp, hayır bulgan maksatlarımızga erişirge, dünya ve ahiret baxit saatlerine şumuk yaşavlarımızı Rabbim nasip kıl. Ala Taha Rasulillah salatullah. 20 июль гает көнне икенде намазыннан соң Бикмураз авылы мәчетендә Корбан ашы уздырылды. Мәҗлесне авыл имамы Илдус хәзрәт Асадуллин башлап җибәрде. Ул авыл халкын Корбан гаете белән котлады. Ярдәм иткән иганәчеләргә рәхмәт сүзләрен ирештерде. Алга таба үткәреләчәк чаралар белән таныштырып китте. Үзенең рәхмәтенә ризалыгына ишергә һәм дә инде гөнаһларны кичергә, ирешергә насыйп әйләсен һәммәбезгә. Безне инде үзенең җәннәтләре белән бүләкләсен. Шушы тормышта да бәрәкәт бирсен, мәрхәмәт кылсын безгә. Безне ризыкландырсын Раббым Аллаһ. Күңелләребезне нурландырсын, йөрәкләребезне сафландырсын. Бу инде Аллаһның биргән нигъмәте сезнең күңелләргә иман нуры, Коръән нуры салган. Сез менә шушы Аллаһны якын күреп, Аллаһ йортын хөрмәт итеп, шушында килеп менә биргән садакалар искитәрлек булды бу гаетте. Менә сезгә Аллаһның рәхмәте яусын, действительно. Монда инде бу Аллаһ Тәгаләнең теге күңелләрегезгә шундый нур салган, действительно Аллаһ Тәгалә кабул итсен шул садакаларыгызны, чалган корбаннарыгызны һәм бездән разый булып, мин инде разый булганын күреп торам, авылга яңгырларын биреп тора һәрхәлдә менә. Имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасанов үзенең тәбрик сүзләрен җиткерде. Авылыгызда шундый мәчет бар, кадерен генә белеп яшәгез, диде ул. Мероприятиеләрне барысын да күреп торабыз. Менә шулай бердәмлектә, бергә булып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, иншаллаһ. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә әйтә: "Ва'тасиму бихаблиллаһи җәмиа". Менә барыбызга да Аллаһ Тәгалә матур дин бирде. Дин без исламда бөтенебез мөселманнар. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтенегез шушы дингә ябышып яшәгез дигән сүз. Һәм шул ук вакытта бер-берсе белән күрешергә, сөйләшергә, менә шушы бердәм дип, бердәм дип. Монда бит килмичә калмагандыр инде кешеләр. Кемне чакырдылар, барысы да килде. Бердәмлекне күрсәтәләр. Менә шуңа күрә инде шушы дингә ябышыгыз. Бер фикердә булмасак та, әмма калебләрегез бер булсын. Шушы калебләр бер булса, без беркайчан да бер-беребезгә дошман булмыйбыз. Зөфәр Фатыйхович та бикмуразлыларны бәйрәм белән котлады. Газиз мөэмин мөселман мөхтәрәм дин кардәшләрем, абыйлар, апалар, энекәшләр, сеңелләр, Аллаһ Тәгаләнең иң зур сәламе белән сәламлим барыгызны да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Мөхтәрәм туганнар, дөрестән дә менә хәзрәт дөрес әйтте. Мөселманның бит аның дүрт кенә хакы бар. Дүрт хакы бар, шулай бит. Менә авылдашлар сез дүрт шушы мөселманның дүрт хакын үтисез. Нәрсә ул дүрт хакы? Аның иң беренчесе бер-береңә сәлам бирү. Шулай бит, бер-береңә сәлам бирү. Икенчесе аның икенче хакы мөселманның аны ярдәм итү бер-береңә, ярдәм итү. Шулай бит. Һәм инде менә өченче хакы ул мөселманның мөселман мөселманга зыян салмау. Зыян салмау. Зыян салырга ярамый мөселман мөселманга. Шулай бит. Һәм дә инде аның дүртенче хакы мөселманның аның гафу итү. Гафу итү бер-береңне. Кечкенә генә бер гөнаһ я начарлык эшләде икән, бер-беребезне гафу итәргә. Авылыгызны яратам, барыгызны да яратам. Мин монда үземнең авылга килгән кебек киләм. Барыгызга да саулык, сәламәтлек һәм дә киләчәктә дә бергә шушы фәни дөньяда күрешеп, югалтмыйча бер-беребезне яшик. Табын артында изге Коръән укылды, догалар кылынды. Халык учакта корбан итеннән пешкән хашламадан һәм пылаудан авыз итте. Инде шушы коронавирус чорында чын батырлар килде монда. Куркмаучылар, Аллага таянучылар, Алланың рәхмәтенә ышанучылар. Менә шуны өчен әйтмәк телим, куркып без берни алмыйбыз. Только безне коткаручы Аллаһ Тәгалә. Догада булыйк, сәҗдәдә булыйк, кушканнарын үтик, тыйганнарыннан тыелыйк. Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Я Раббым, ошбу укылган әйт-и кәримнәребезне, укуда булган хата, кимчелекләребезне кин рәхмәте белән гафу итеп, укыганнарыбызны кабуллардан кыл. Я Раббым, ошбу мизгелләребездә, ошбу бәйрәм көннәребездә, Зуль-Хиҗҗәнең унынчы көнендә, я Раббым, шушы изге урыннарыбызда, мәчетләребездә җыелыштык. Я Раббым, шушы чалынган корбаннарның Шурпаларын, итләрен, я Раббым, ашадык. Шушы чалган корбаннарын кабуллардан кыл. Нинди ниятләрендә, нинди морад-максатларында, я Раббым, ошбу ниятләренә, максатларына ирешергә насыйп итсәң, я Раббым. Я Раббым, ошбу мәчетләребезгә, Ошбу җирлегебезгә хәерле бәрәкәтләрен тагын да арттырсаң иде, я Рабби. Аля Таһа Расулилла салатулла. 24 нче июль көнне Абу Хәнифә мәчетендә мәхәллә күләмендә ир-атлар өчен корбан ашы үткәрелде. Имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт кунакларга тәбрик сүзләрен ирештерде. Әҗерләр, саваплар биреп, кемнең өлеше тиде, шушы өлешенә тиючеләргә дә Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә хәерле, бәрәкәтле әҗерләр, тормышлар, гомерләр биреп, иншалла. Иншалла, бәрәкәтле, хәерле нигез, иншалла, монда инде тырышучылар, Шамил хәзрәт, Зөфәр хәзрәт, Зөфәр хаҗи, әлхәмдүлилләһ, инде алар өстеннән җөриләр, Шамил хәзрәтнең гаиләсе, Шуңа күрә инде шулай матур иттереп, һәрвакыт бергә, бердәм булып җыелышырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, иншалла. Инде менә безнең әлхәмдүлилләһ инде мәхәлләләр, мәчетләр, мәчетләр инде бездә күп районнарыбызда. Әмма шушы мәчетләр, мәхәлләләр булсалар да, ул безне аерга тиеш түгел. Аерга тиеш түгел. Без күп булган саен шушы бердәмлек дигән әйбер тагын да ныклырак булырга тиеш. Менә шуның белән инде, ә ныклык каян килеп чыга, нәрсәдән килеп чыга, әлбәттә, аралашу белән. Илсур хәзрәт Нуруллин җыелган халыкка үзенең төпле вәгазен сөйләде. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин аля ни'мәтил иман. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин аля ни'мәтил ислам. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин аля ни'мәтил Куръан. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мин җеннәрне һәм адәмнәрне үземә гыйбадәт кылыр өчен яраттым, ди. Уйнап көлер өчен түгел, дөньялыкка килеп, ахирәтен онытыр өчен түгел, дөньялыкка гына үзенең гомерләрен, көннәрен багышлап яшәр өчен түгел, иллә мәгәр олуг бер гыйбадәт, иң әүвәл Аллаһыны танып, үзен юктан бар кылган, шушы бәндәсен ризыкландырып торган һәм дә аның көннәрен һәм төннәрен алмаштырып, ел гомер дәверләрен дәвам иттерүче, анарга иксез-чиксез нигъмәтләрен ачкан, исәнлек, мал, бала, гаилә, бәхет нигъмәтләрен ачып куйган һәм дә моның соңында иң зур нигъмәт, бер нәрсәгә алмаштырмый торган, бер нәрсә белән дә сатып алып булмый торган иман нигъмәтләре белән нигъмәтләнгән менә шушы кыллары Аллаһыны танып гыйбадәттә булуы хакында Раббымыз хәбәр бирә. Асыл мәгънә Раббыңызны танып, Раббыңызга буйсынып, Раббыгыз риза булган гамәл гыйбадәтләр кылып, Аллаһының хозурына хак мөэмин мөселман халәтендә кайтып, моның соңында да шушы кыска гына сынау дөньясында сынауны яхшы үткән өчен сезне җәннәт нигъмәтләре белән нигъмәтләндереп, нигъмәтләндерәм дип хәбәр биргән Раббысын тану белән була. Абу Ханифә мәчетенең төп иганәчесе булган Зөфәр Фатыхович та сүз алды. Дөрестән дә шулай, туганнар, бу тормыш кала, кала барыбыздан да барабыз, күрешәсе кала түгендә генә, тегендә генә кала. Шулай бит. Аллаһ Раббы менә Шәһәр сүрәсе дә әйтә, 10 аятендә, бу дөньяда ди имтиханың бетте ди. Хәзер менә җавабыңны тот инде ди. Шулай бит? Менә шулай дип сорый бездән. Анда тәфсирендә шулай язган. Җавабыңны тот инде хәзер ди. Китап белән яшәдеңме ди? Китап кушканча яшәдеңме ди? Фәни дөньяңда ди. Безгә китап кушканча яшәргә куша бу дөньяда. Ису кадәр бик зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын. Без бик шат сезне күрергә. Яңадан да үзебезнең туган якларда, туган җирләрдә. Ә инде бу мәчет бер Аллаһдан безгә, Аллаһ Раббымнан безгә бер бүләк булды бу. Бу бүләк Аллаһ Раббым безгә бик зур бүләк бирде менә. Мин әйттем менә, Исур хәзрәт тә әйтеп үтә. Дөрестән дә безнең әби-бабайлар шушындый мәчетләрдә намаз укый алмадылар. Шушындый матур мәчетләрдә дә бит. Аллаһ Раббымнан инде бу безгә бер зур бүләк. Бүләк безгә менә монда бөтен возможность бар. Мин әйттем, менә әйтәм, һәм дә әби-бабайлар, алар менә бу дөньядан киткәндә дә җылый-җылый киттеләр, ләкин алар ышанып үттеләр, мәчетләр була дип. Мәчетләр төзеләчәк дип. Шулай бит. Һәм мин әйтәм, менә бу вакытны Аллаһ Раббым безгә шушындый чор бирә, шушындый вакытны бирә. Бу вакытны безгә ычкындырырга бернинди хакыбыз юк. Бер вакытны мәчет төзелеп тора, салынып тора, Аллаһ Раббым бөтен никмәтен бирә безгә. Ильяс хәзрәт Сабиров изге Коръән укыды. Аннан Илсур хәзрәт озак кына дога кылды. Iyyaка na'budu ve iyyaka nesta'in. İhdinas sıratal mustakим. Sıratal lezine en'amte aleyhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما سترا وحجابا وعلى صراط نورا وعلى خيرة كلها دليلا وإماما. Шушы изге урында, шушы мөбарәк сәгатьләрдә, шушы укылган мөбарәк Коръән аятларын Раббым үз фазлы ва рәхмәтенә кабул кылып, укуларыбызда булган хата ва кимчелекләрне гафу мәгъфирәт кылсаң иде. Аллаһ Раббым, шушы мөбарәк укылган Коръән аятларыннан хасил булган әҗер савапларны, шушы мөбарәк кулларыбызны күтәреп, амин, амин дип кылган догаларыбыздан хасил булган әҗер савапларны иң әүвәл шушы галәмгә рәхмәт өчен җибәрелгән ахыр заман пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның мөбарәк рух пак шәрифләренә ирештереп рухын шат кылсаң иде, җанын рәхәттә кылсаң иде. Кунаклар икенде намазын укып таралды. Аллаһы Тәгалә мәчетләргә биргән корбаннарны кабул итсен. على طه رسول الله صلاة الله. Эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Студияда сезнең белән мин, Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Барыгызны да, дин кардәшләрем, яңа һиҗри ел белән 1443 ел белән тәбрик итәм. Барыбызга да исәнлек, саулык телим. Тигезлек телим, иминлек телим, җан тынычлыгы булсын, сау сәламәт яшик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле дин кардәшләр. Салатуллах, саламуллах على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله.